Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Мин бүген сезне Казан шәһәрендәге бик матур бер мәдәни үзәктән сәламлыйм. Бүген биредә татар язучысы, драматург, шагыйрь Ркаил Зәйдулланың «Нәгыймә» дип аталган пьесасы буенча куелган спектакльне тәкъдим итәләр. Әлеге спектакльне тамашачыларга Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама Татар дәүләт драма театры артистлары алып килгән. Нәгыймә спектакле гади генә спектакль түгел. Әлеге спектакльдә Кыргыз халкының, шулай ук рус халкының танылган язучысы Шыңгыз Айтматовның әнисе язмышы турында сүз бара. Шыңгыз Айтматовның әсәрләрен без кичкенәдән, дәреслекләрдән укып үстек. Аның әсәрләре аша без Кыргыз халкының язмышы белән таныштык. Шыңгыз Айтматовның әсәрләре аша без әниләргә хөрмәт хисләрен күңелебезгә сеңдердек. Кем булган соң аның әнисе? Аның әнисе үзебезнең татар милләтеннән булган. Шыңгыз Айтматовның да канында татар каны ага. Һәм шуңа күрә без бүген сезнең игътибарыгызга Нәгыймә спектакленнән иң матур мизгелләрне тәкъдим итәргә һәм әлбәттә спектакльне сәхнәгә куйган режиссер, шулай ук артистлар белән таныштырырга булдык. Әйдәгез, бергәләшеп залга узыйк. Бу минем җирем. Бу җир минем беренче аваз салганны ишетте. Шушы җирдә мин мәхәббәтемне очраттым. Шушы җирдә минем балаларым туып үсте. Исәнме, җирем. Ана ул туган тел. Исәнме? Ана ул күкрәк сөте белән кергән вождан. Җирем. Ана ул ватанга беренче адым. Чудо родной речи необъяснимо. Только родное слово, познанное и постигнутое в детстве, может наполнить душу поэзией, пробудить в человеке первые истоки национального самосознания, доставить эстетическое наслаждение многомерностью и многозначностью языка предков. Именно тогда возникает ощущение причастности своей к окружающим людям, к окружающей природе, культуре, к родине. Ана күңеле балада, бала күңеле далада, үсә дә, китә ерак, еракка нәрсә таба. Тамырыннан аерылып, канатлары кайрылып, ни эзли ул дөньяда? Дөньяда нәрсә таба? Дала җилләре ашы, яндырадыр кояшы, еракта сулар ага, юлы диңгезгә таба. Җилләрнең көен көйләп, тәгәри бер түңгәләк, җилләр тузанып кала, ни эзли нәрсә таба? Тамыры кая калган, юлы кая югалган, кая кадәр юл алыр, кайларга башын салыр. Поезда в этих краях шли с востока на запад и с запада на восток. А по сторонам от железной дороги в этих краях лежали великие пустынные пространства Саразеки.
серединные земли желтых степей. В этих краях любые расстояния измерялись применительно к железной дороге, как от Гринвичского меридиана. Дни утекли, как песок. Несчетные ночи ушли чередой без возврата. В этом мире с тех пор столько душ пребывало, сколько камней есть на свете. Среди них великие были люди и безвестные были. Были добрые люди и злые, силачи гороподобные были, батыры тигроподобные были, мудрецы всезнающие были, мастера все умеющие были, от которых остались теперь лишь их имена. Бәләкәйдән, яшьтән мин Шыңгыз Айтматов китапларын укып, ниндидер бер тирән мәгънәви төскә кергән кеше. Ул анам кырларын укып, ул хушгыл сарларны укыганнан соң тетрәнмичә мөмкин түгел. Мин уйлыйдырым, нинди кеше, гаҗәеп язучы. Ул вакытта әле без япь-яшь малайлар шушы әсәрләрне укып тетрәндек. Һәм мин шунда бик шундый хыялыма ничек барып күрергә микән шушы анам кырларын, анам җиргән кырларны күрергә, шушы гөлсары чапкан, ат чапкан кырларны күрәсе килә. Кем нинди язучы микән дигән гел уемда. Минем ул мине тетрәндергән язучыларның берсе. Һәм миңа Ходай Тәгалә насыйп булды Кыргызстанга барырга. Һәм Кыргызстанга гади генә түгел, мин үземнең театрым белән мин анам кырын куйган идем. Моннан бер 10 еллар илгәре мин куйдым анам кыры дигән әсәрне сәхнәгә куйдым. Һәм ул Тукай премиясына да кандидат булган иде ул әсәр. Алып бардык без аны үзебезчә Кыргызстанга. Һәм искиткеч зурлыкта үттек, без анда гран-при алып кайттык. Ана ролен башкарган гүзәл тантан премияда. Булары бер нәрсә. Мин икенче әйбер шул җиргән юллардан җирдем. Шыңгыз Айтматов җиргән юлларда. Беренчедән мин аның тарихы белән, аның туган җире белән таныштым. Аның әтиләре үлгән шул кирпич заводы җаннары белән таныштым. Аның мемориалында булдык. Аннан соң без моннан барганда алып бардык аның әнисенең туфрагы. Нәгимә безнең татар кызы бит инде ул. Безнең татар дөньясында барлыкка килгән аның бабалары, әтиәниләре, безнең Кукмара ягы. Шуннан без алып бардык туфрак. Һәм без Нәгимә каберенә моны салып калдырдык. Бу безнең тарафтан бик зур әйберләрнең берсе булды. Һәм миндә тагын бер уянган өстенә уяну барлыкка килде. Ничек бу тәэсирләрне ничек күрсәтеп була, ничек тасвирларга була. Аннан соң менә анам кырыннан башланган һәм Айтматов тоткан һәр бер әйбердә бүрдә ана бүре образы, ул әнкәсе, ул шушы анам кырындагы ана образы. Это һәр бер әйбердә тоткан анасының барлыгын. Мисал өчен маңкортлар Айман ана образында тоткан үзенең анасын, баласы. Һәм ул искиткеч зур телсезлек, теллелек һәм барлыкка, һәм бу маңкортлык дөньясын ачу иң зурсы анарда барлыкка килгән. Һәм мин бик зур тетрәнүләр аркылы Аркадий Зәйдулла да как раз параллельно аннан алдагына җиреп кайткан пьеса язырга тыңган. Һәм без кушылдык икәү Аркадий Зәйдулла белән. Әтиеңнең алма бакчасы бит монда. Абдул Валиевлар бакчасы. Менә монда шыршылар. Аларны кылмак чырнап алган. Һәм менә монда Ленин. Улыбыз Шыңгыз тугашта иң беренче шушында алып килдек бит. Хәтерлисеңме, Рәхимә? Шу.
Нәрсе ол? Не бар? Нәрсе ол? Бүре. Ақ бүре. Қорықма. Сеңа тимил қазір кетеді бара. Ақ бүре! Безнең спектакльдә Нәгыймә бит ул Шыңгыз Айтматовның истәлекләреннән чыгып эшләнгән Нәгыймә генә дә түгел. Ул гомумән бөек ана образына багышлана. Ничек итеп аның әнисе турында өйрәнергә микән дип без уйладык та, бар тик аның әсәрләрендәге булган ана образларыннан чыгып кына эшләп буламыны дидек. Шуңа күрә монда Шыңгыз Айтматовның аналар, барлык төрле әсәрләрендәге аналар образыннан өйрәнелеп, ул бит инде аны үзенең әнисен күз алдына китереп һәрберсен язган. Шундый бөтенесен җыеп, шулай җыелган бер образ барлыкка килде. Шушы ананы мен биргә тырыштым, аны тудырган безнең татар кызын, нинди ана образларын язган Шыңгыз Айтматов. Мен спектакльдә шушы образлар аркылы Нәгыймәне биргә тырыштым. Ул күпмедер дәрәҗәдә булгандыр. Бүген карарсыз спектакльне. Караганнан соң әйтеп булалырмы? Мен анда Ташшәйнәр, Акбүре кирип китә. Акбүредән ул ана образын, һәр бер образны мен күрсәтергә тырыштым Нәгыймә аркылы. Гади генә татар кызы. Ана бүре. Мен Ташшәйнәр, ата бүре. Табиғатымызға һәр икімізге де дала бүрләрендә яшәү өчен иң кирәкле сыйфатларны кызган ишәгергән. Яшын тизлегендә бешитсилек. Аудағы тәртипне саклау. Акыл һәм тәвәккәллек. Галәмән зур көч. Бүген biz birinci tapkır balalarımız bilen avga çıkacağız. Алар инде үсеп җиттеләр. Аларны эштә сынап карарга вакыт җитте. Kıskanç, biz balalarga isim bir almıyız. Lakin onların hislerinden ayıram. Син аларга нинди исем бирер идең, Акбүре? Sonrası. Zor bedenlisi, en zor başlı sanırım. Zor baş diyelim. Ol benim kebek kişiler olmasa. Min ana avga yerine yönetirmen. Buradan çıksın. Oradan çıksa da zor gövdeli. Asıl ayaklansın amin. Şiddet ayak diyelim o iskeç kuşa bir başa. İşin şişse. Anısının aşağı. Sepsenger kuzle. Benim anısına sikimli diyelim. Seni ışıratkança dünyada zengin gözle bürüleri yoktur diye böyle kırgan idin. Bugün biz birinci tapkır balalarımız bilen avga çıkacağız. Taşşeyler. Bizning uyur balalarımız bulganda en güçlü uyur bulacak. En güçlü eğer olacak. Әлеге Нәгыймә спектаклендә мин Бүре, Ташшәйнәр образын башкарам. Әлбәттә бу Шыңгыз абыйның иң зур һәм иң зур күләмле әсәрләренең берсе ахыр заманнан. Ташшәйнәр инде ул Ташшәйнәр Бүре образы аша Шыңгыз абый күп кенә кешеләр әйтергә курыккан әйберләрне әйткәндер дип уйлыйм мин. Чөнки бүре авызыннан шундый сүзләр ишетү һәм бүре аңы белән кешеләрнең нинди икәнлекләрен әйтеп бирү ул минем өчен бик каты дулкынландыргыч булды. Чөнки
чынлап та шундый зур масштаблы әсәрдән бүре образын уйнау минем өчен инде ул зур дәрәҗә. Елама, Нәгыймә! Рақап, сен ишетәсеңме мине? Сине бит утыртып куячаклар. Нәрсә сөйлисең син? Алар аны белмиләр. Алар ошыкларлар. Мине җибәрәчәкләр, Нәгыймә. Ишек аңламыйсың, ә? Әле берәүне дә кире чыгарганнары юкмы, Рақап? Юк. Минем халкым алдында бер нинди гаебем дә юк, Нәгыймә. Син иң мөһиме балаларны сакла, Нәгыймә. Ишек аңламыйсың, син аларга халкы өчен янып йөрүчеләр кирәкми. Аңладым, иң мөһиме балаларны сакла, Нәгыймә. Балаларны кирәкме барамы? Кирәк. Юк. Кирәк. Юк. Рақап. Юк, Нәгыймә. Поезд китте, Нәгыймә. Иң мөһиме балаларны сакла. Поезд китә, Нәгыймә. Поезд китә, Нәгыймә. Папа провожал нас с Казанского вокзала. Пока поезд стоял на перроне, он завел нас в купе, помог разместиться. Настало время прощаться. И я до сих пор хорошо помню слезы матери, помню героические попытки отца удержаться, помню, как дрожали уголки его губ. Мимо нашего купе суматошно сновали пассажиры, они громко крича и ругаясь искали свои места. Раздались свистки, отец сошел на перрон. Поезд постепенно набирал ход. Уткнувшись в подушку, я горько рыдал, чувствуя в груди застывший комок, который, казалось, уже никогда не растает. Там, в купе, лежа на верхней полке, я глядел сквозь слезы на темень за окном и прощался с безмятежным детством, понимая, что теперь я, как старший мужчина в семье, ответственен за маму, братишку и 2 крохотных сестер. Куда нам было возвращаться? Во Фрунзе тоже было небезопасно. Единственный выход состоял в том, чтобы отправить нас на родину под защиту и опеку родственников. Наша судьба сама собой связалась с единственной точкой на земле, где мы могли бы переждать надвигающуюся беду. Этой точкой был Маймак, а точнее родина отца, село Шакир.